Эфирде аңалықлар вақыты студияда Алсу Нұриева исәмсіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Ашық диалог. Қалабызда хисап жиылышлары дәвам ете. Кішкене дәулет. Әлмәттә Риза Фахриддин оқулары узды. Яқташ ғалимге туғрылық. Бүгілмәді Ходи Атласиның 150 еллығына бағышланған фәнни-ғамәли конференция узды. Узған түнні Әлмәт районында 60 яшьлек ВАЗ автомобилі йөртушісі бұзау бәрдірі. Нәтижеде автомобиль йөртушісі урындауық хәләк була. Файжиғаның шартлары әліге ашықлана. Дәулет автоинспекциясы юл хәрәкәті қағиделәрін тойпылышсыз үтәргә шақыра. Юлларда қар көртләре, көчле буран һәм урыны белән бозлауық. Юл хәрәкәте иминлеген тәмин итү максатларында транспорт чаралары өчен хәрәкәтне вакытлыча чикләү кертелергә мөмкин. Дәүләт автоинспекциясе торак пунктлардан читкә чыкмаска һәм шәхси автомобильләрдә йөрүдән баш тартырган ди. Әлмәттә кичә тагын бер фаҗига теркәлгән. Янгында ир-атның гомере өзелгән. Фаҗига кичә кич сәгать 21:57-дә Иске Әлмәттәге Фурманов урамындагы шәхси йортта була. 2 квадрат метр мәйдандагы янгын урынында 1962 елгы ир-ат гәүдәсе табыла. Янгын чыгуның беренчел сәбәбе ут белән саксыз эш итү. Әлмәттә гражданнарның чираттагы җыелышы күп санлы катнашчылар белән узды. Сорауларның спектры традицион. Подъездларның начар хәле, канализация линияләренең тыгылуы һәм күп фатирлы йортларга гомуми сыйфатсыз хезмәт күрсәтү. Шәһәр халкы әлеге чараларга җавап таләп итер өчен килә. Хакимият һәм халык арасындагы диалогны хәбәрчебез дә тыңлап кайтты. Основной задачей ТОСов является работа по вовлечению всего населения микрорайона в общественную работу. Бу юлы халык җыенында һәр икенче кеше диярлек подъездларның начар торышына азарланды. Халык бузылган стеналарны буяп проблеманы шешәргә түгел, төптән хәл итүне таләп итә. Җыелыш барышында гомуми куллану урыннарының торышы, гражданнар һәм идарәче компаниялар арасындагы мөнәсәбәтләрнең иң авырткан ноктасы икәне тагын бер кат ачык күренде. На самом деле, вот эти дома старые, их за ними никто не смотрит. Картинка красивая, а вот так вот зайти вовнутрь, это же страшное дело. А подъезды какие страшные. Третий подъезд, крыльцо, там еще как кто не убился. Сосульки летят. Крыша течет. Очрашуда узган гражданнар җыелышыннан бирле хәл ителмәгән проблемалар кабат күтәрелде. Кешеләр хәтта үзләре белән узган очрашуның беркетмәләрен дә алып килгәннәр. Наталья Ватякова очрашуга ире белән килгән. 2 елдан артык аларның фатирына түбәдән су ага. Бу проблема белән бер нәрсә дә хәл ителми, дип зарланды ханым. У нас уже несколько лет течет крыша. Берничә ел инде безнең түбәдән су ага. Барлык мөрәҗәгатьләргә дә безгә капиталь ремонт кирәк дип әйтәләр. Безгә былтыр өстәмә финанслау хисабына йортта капиталь ремонт булачак дип вәгъдә биргәннәр иде. На 26 год будет включено за счет дополнительного финансирования. Халык алдында җавапны новация идарәче компаниясе җитәкчесе Лилия Әхмәтшина тотты. Ул да яшәүчеләрне сөендерә алмады, чөнки йортны капиталь ремонтлау 2025 елдан 2027 елга күчерелгән. Нет, мы текущий ремонт выполняем, да, то есть как бы... Без косметик ремонтны башкарып торабыз, ләкин моңардан файда юк диярлек, чөнки бу йортның өслеге беткән. Йортның 4 подъездында да су үтеп керә фатирларга. У вас просто, понимаете, самого покрытия уже нету. Там у вас 4 подъезда, и все 4 подъезда все топят. Потому что кровли как такового нет. Гагарин урамы 3 һәм 4 йортларда яшәүчеләр гражданнар җыелышына үз проблемалары турында сөйләргә бергәләп килгәннәр. Алар бу 2 йортка капиталь ремонт кирәк ди. Бер йортта подвал су астында калган, икенчесендә бина җимерелә башлаган. У нас 8 июня в прошлом году Узган елның 8 июнендә су турбасы өзелде, бөтен подвалны су басты. Идарәче оешмага мөрәҗәгать иттем, гариза яздым, заявкалар бирдем. Әле торак инспекциясенә дә мөрәҗәгать иттем. Әле мәсьәләне чишүгә керешкән кеше юк. в жилую инспекцию, 2 раза письмо написал. Ответ, что 29 сентября выполнен. Сегодня у нас 28 января. Все как есть. Бу залда яңгыраган һәр сорау йомгаклау беркетмәсенә кертелде. 3нче йорт идарәсенә мөрәҗәгать ителгән шикаятьләр тапшырылачак, чөнки җыелышта аларның бер вәкиле дә юк иде. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сайфин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Татнефть хәйрия фондының мәдәни проекты кысаларында Риза Фахриддин укулары дәвам итә. Быел Үзәк мәчеттә 2026 елның беренче очрашуы узды. Игътибар үзәгендә бөек мәгърифәтченең мөһим әсәрләренең берсе – Гаилә, кечкенә дәүләт китабы. Сүз Алсу Ахмаджановага.
Риза Фахриддин бүтін җәмгыятьнең иминлеге һәм үсеше туган йорт бусагасыннан башлана дип язып калдырган. Әгәр гаилә нык һәм бердәм булса, бүтән дәүләт тә чәчәк атачак. Гаилә кечкенә дәүләт китабында автор хатын-кыз роленә зур игътибар бирә. Фахриддин фикеренчә, тормыш иптәше гаилә учагын саклаудан кала, гаиләне рухи үсешкә юнәлтә алырлык акыллы һәм тәрбияле шәхес булырга тиеш. Ирләргә дә таләпләр ким түгел. Аларның җилкәсендә гаиләне тәэмин итү генә түгел, ә өйдәге әхлакый тәрбия өчен җаваплылык та бар. Вот эта книга, это, я думаю, является своего рода... Бу китап чын мәгънәсендә тормыш дәреслеге. Китап 100 ел элек язылган булса да, андагы тәрбия бүген дә актуаль һәм дөрес дип саныйм. И хотя она была написана более 100 лет назад, но остается вот удивительно современным и актуальным и на сегодняшний день. Конференцияга чакырылган кунаклар да очраклы түгел. Монда көн саен яңа буын белән эшләүчеләр җыелган. Укытучылар, тәрбиячеләр, китапханәчеләр, музей хезмәткәрләре. Нәкъ менә алар бөек мәгърифәтче язган идеалларны яшьләргә җиткерергә тиеш. Очрашу кысаларында катнашучылар Фәхреддин фикерләрен заманча белем бирү мөхитенә ничек яраклаштыру турында сөйләштеләр. Мисал өчен, яшүсмерләргә көчле гаилә кыйммәтен һәм ир-атның үз йорты өчен җаваплылыгын аңлатуны ничек эффектив итәргә. Катнашучылар арасында Казаннан килгән кунаклар да бар иде. Менә шушы мирасны киләчәк буыннарга җиткерү чарасы бу. Әйтик, шушы мирасны мәңгеләштерү чарасы, аларның исемен мәңгеләштерү чарасы. Менә бу төбәктә тамырлары белән бәйләнгән икән Ризаттин Фәхретдин. Бу төбәк халкы рәхәтләнеп, горурлана ала. Әмма дә ләкин инде Ризаттин Фәхретдиннең хәзер вакытта бик бай мирасы барлыгы ачыкланды. Гаиләләр өчен, әти-әниләр өчен, балалар өчен, кайнана килен өчен һәм башкалар өчен гомумән тәрбия мәсьәләләре Ризаттин Фәхретдиннең әсәрләрендә бик нык чагыла. Бүләкләү тантанасы очрашуның соңгы аккорды булды. Әлмәт районында яшәүче үз үрнәкләре белән нәкъ менә шул кечкенә дәүләтнең нигезен раслаучы гаиләләргә истәлекле бүләкләр тапшырылды. Бу күтәрелгән тема бик кирәкле тема. Бүгенге көнне яшьләрне тормышка өйрәтү, гаиләгә өйрәтү мәсьәләсен күтәргән. Менә шушы китап сүзе генә түгел, моны тормышта да үзең яшәп, үзең күрсәтеп, үзең балаларың белән тату гаилә корып яшәгән кеше генә аңлый, яшәгән кеше генә белә ала. Алсу Ахмаджанова, Артем Брыхачев, Яңалыклар вакыты, Лучший Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә күренекле татар мәгърифәтчесе Хади Атласиның 150 еллыгына багышланган фәнни-гамәли конференция булып узды. Конференциядә Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары, республика рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның телләрен саклау һәм үстерү комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов, Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин катнашты. Конференция Хади Атласи исемендәге 14-нче гимназиядә оештырылган иде. Кунаклар билингваль белем бирү мөхитен формалаштыруда төп роль уйнаган объектларда. Карабаш мәктәбендә, Әкият балалар бакчасында, Хади Атласи исемендәге гимназиядә булдылар. Туган телләрне укыту буенча иң яхшы педагогик тәҗрибәләр белән таныштылар. Татар гимназиясендә кунакларны музей һәм укучыларның фәнни тикшеренү проектлары белән таныштырдылар. Татар Димская авылы мәктәбе укытучылары һәм укучылары умартачылык бизнес проектын тәкъдим иттеләр. Без инде бүген үзебезнең проектны алып килдек, укучыбыз белән. Бу умартачылык һөнәренә инде нигез дигән кебек, умартачылык һөнәрен өйрәнү өчен бу проектны алдык. Балалар инде умарталыкта җитештерелә торган продукцияны инде белергә тиешләрдер дип уйлыйм инде. Киләчәктә бу һөнәр белән бәлки кызыксынып китеп шөгыльләнерләр. Чөнки умартачылык инде бетеп бара, күп авылларда аның белән шөгыльләнгән кеше юк. Шуңа күрә яшь буынны инде бу һөнәргә өйрәтү максатында менә яшьләрне өйрәтәбез инде. Кунаклар фәнни-гамәли конференциядә дә катнаштылар һәм телләрне өйрәнүнең яңа методикалары турында фикер алыштылар, үз тәҗрибәләре белән уртаклаштылар. Мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин Бөгелмә тәрбиячеләренең һәм укытучыларның милли телләрне саклауга һәм үстерүгә юнәлдерелгән конкурсларда һәм проектларда актив катнашуын билгеләп үтте. Менә безнең Бөгелмә шәһәре, Бөгелмә районы мәктәпләре һәрвакыт беренче урында бөтен нәтиҗә буенча бердәм дәүләт имтиханын алсак та, төп дәүләт имтиханын алсак та, гомумән олимпиадалар буенча да, аннан соң әйтергә кирәк, гомумән бөтен юнәлеш алсак та, үзебезнең чын мәгънәсендә эшкәрсез системалар рәвештә эш алып барып, тырыш хезмәтегезнең нәтиҗәләрен күрергә омтылып яшәгән укытучыларыбыз
жетекчилерибез, sizge biz her vakitte rahmetlimiz hem her birinizge şın manasında isenlik, sağlık, bunun tırıştırı, şartlık, bəxit, matur etip Allah'a da şulay işler yaşavımızın tilep kalabız. Hadi Atlasi ismindagi Татар мәдәнияትን үстерү һәм аңа ярдәм итү иҗтимагый фонды җитәкчесе Алсу Мөхәммәтдинова кунакларга районның тарихи мәдәни мирасын саклау эшендә фонд белән нәтиҗәле хезмәттәшлек итүчеләргә рәхмәт хатлары тапшырды. Biz bugün Kozan'dan big zor mərtəbəli qonaqlarını qarşı aldıq. Ol qonaqlarımız bizning Hadi Atlası'nın %50 yıl tuluğa bağışlanğan şaralarını Hadi Atlası yılın aşıb jiberge dip keldiler. Bu jeyində naq menə Hadi Atlası'nın tuğuna %50 yıl tuluğa bağışlanğan yubiley şaralarına start verildi. 2025 yılda ok Tatarstan hükümetinin premier ministri Alexey Pesoshin özünün buyrugunda Atlası'ya bağışlanğan şaralarını ötkərü turundagı buyruqqa qol qoydu. Hem bu buyruq imzalanğandan soň yubiley şaraların uyuşturucu boyunca komitet tüzüldü. Bu uyuşturucu komitetten premier ministr orunbasarı Fazliyeva Leyla Rinat kızı jetekli. Hem menə bugünkü şuraşuda biz köbrək Bөгülmə şəhərində həm rayonunda milli mədəni mühit tuduru məsələlərin söyləşdik. Ул дагына түгел, татарларның һәм Бөгülmə şəhərində яшәүче башка халыкларның туган телләрен саклау, milli мәдәни мөхитләрен үстерү мәсьәләләрендә карап үттек. Хөкүмәт карары нигезендә Татарстанда быел тарихчы, җәмгыять эшлеклесе һәм педагог Хади Атласының тууына 150 ел тулуны билгеләп үтәчәкләр. Мәктәпләрдә класс сәгатьләре үткәрү планлаштырылган. Республикада видеороликлар конкурсы, фәнни тикшеренү укулары узачак. Айсылу Миннибаева, Ям Яхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шағылышта шулар еді. Мен Алсыныриева һәм монтаж операторы Динар Гайнетдинова. Сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.